Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында. Ислам банкингны үстерү һәм хәләл продукцияны экспортка. Халяль экспорт должен стать важной составляющей наших внешних поставок. Казан саммиты ачылышында бүген инде мәсьәләләр кузгаттылар. Айза Шаймарданов. Казан вертолетлары Тыва республикасына оча. Это как русский джип, он везде, в любую погоду он может, и зимой, и летом. Аларны кайда һәм ничек кулланачаклар, булар хакында Нияз Рахман. Татар телен Эстония, Бөекбритания, Америкада да өйрәнәләр. Мин башта Токиода татар телен өйрәнә башладым. Ләкин хәзер Лондондагы татарлар белән Татар теле һәм әдәбияты буенча бөтен Россия форумыннан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Хәләл продукцияны дөнья базарына Рөстәм Миңнеханов бүген Казан саммиты ачылышында шундый шигар белән чыкты. Әлеге форум инде 11-нче тапкыр уза. Быел 57 ил һәм 29 төбәктән 3000 вәкил катнаша. Халыкара чарада иң мөһим мәсьәләләрне дә күтәрделәр. Хәләл продукцияны дөнья базарына чыгарыр өчен хәзер халыкара сертификация алу кирәк. Моннан тыш, Ислам банкинг өлкәсендәге проблемаларда үсеш алырга комачау итә. Казан саммитта фикер алышуларына Айза Шаймарданов күреп кайтты. Акчалмалы кунаклар Ирак шәрәктән кардәшләр Казан саммитында милли төрлелек быел ачык күренә иде. Казан экспо бинасында бу чара әле беренче тапкыр уза. Заманча, иркен һәм һәр залда аерым тема. Кунаклар беренче итеп күргәзмә карый. Бу бөтен дөньяга билгеле Агахан архитектура премиясе турында таныштыручы экспонатлар. Рөстәм Миңнеханов җентекләп карый. Быел финалга үткән 20 проект арасына Татарстанның җәмәгать урыннары үсеше программасы да кергән. Акчалмалы кунаклар белән Рөстәм Миңнеханов хәләл экспо күргәзмәсенә үтте. Монда һәр тармак буенча төрле продукция, хезмәтләр тәкъдим итәләр. Әйтик, Татарстанның Балалар Республика клиник хастаханәсе хәләл хезмәт күрсәтә башлаган. Медицинский персонал, который участвует в осуществлении этой медицинской услуги, прошел обучение. Медицина хезмәткәрләре өстәмә белем алды. Кайсы дарулар кулланырга ярый, авыруларны нинди шартларда карарга кирәк һәм ничек тукланырга ярый. Узган ел хәләл юнәлешендә 1000 кеше дәваланды. Хәләл экспода финанс продуктлар, туризмнан башлап азык-төлеккә кадәр дөресрәге казылыклар. Хәләл продуктларны татарлар электән күпләп җитештерә. Аның белән сәүдә итә. Юкка түгел, нәкъ шушы тема Казан саммитта бу ел төп темаларның берсе булды. Для выхода на внешний рынок необходимо получить международную сертификацию. Это требует совместной работы с федеральными органами власти. Халяль экспорт должен стать важной составляющей наших внешних поставок. Ислам дөньясы зур тизлек белән үсеш ала. Ислам икътисады активын уртача 4 триллион ярым долларда исәплиләр. 5 ел эчендә ул 7 триллионга арттыру бурычы куелган. Ислам илләре сигезлеге оешмасының эшен Казан саммиты аша яхшырак аңлап була. Бу ислам дәүләтләре белән икътисади мөнәсәбәтләрне корырга ярдәм итә. Без 6 юнәлеш буенча эшлибез: җитештерү, энергетика, туризм, авыл хуҗалыгы һәм башкалар. Саммит вакытында зур сөйләшүләр булды. Алга таба аерым проектларын тормышка ашырырга чыгарбыз дип уйлыйм. Ләкин Татарстан очрагында әле зур киртәләр бар. Мәсәлән, Ислам банкинга һаманда законнар белән рөхсәт ителмәгән. Казан саммитта бу мәсьәләгә соңрак Сенат рәисе орынбасары аңлатма кертте. Әлеге форум шунысы белән әһәмиятле. Монда федераль түрәләр дә, депутатлар, эшмәкәрләр, дин әһелләре барысы да бер урында. Я не соглашусь, что движения вперед нет. Алга китеш юк дигән сүзләр белән килешмәс идем. Безнең зур банкларда Ислам банкингына бәйле бүлекләр барлыкка килде. Иң мөһиме психологик киртәне уздык. Иң мөһиме Татарстанның хәләл лайфстайл юнәлешендә ачык юлы бар. Инде махсус юл картасы кабул ителгән. Ул 6 юнәлештән тора. Бу беренче чиратта финанслар, җитештерү, IT, туризм, медицина, медиа, хәтта модага кадәр. Инде нәкъ шушы юнәлешләр хәләл лайфстайл буларак юл картасы нигезендә 2020 елга кадәр аерым бер үсешкә җитәргә тиеш. Айза Шаймарданов, Ришат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Казан саммитка килүчеләр белән бүген Рөстәм Миңнеханов шәхси очрашып та аралашты. Сүз нәрсә турында барды? Руслан Хаснутдинов күзәтүе. Сберталык фикер алышу мәйданчыгына йөзләгән кеше җыелган. Рөстәм Миңнеханов белгечләр белән бергә ислам дөньясының финанс һәм икътисад мәсьәләләре хакында сөйләшә. Хәләл секторның үсешенә аерым тукталалар. Бу залга ислам илләреннән килгән алдынгы эшмәкәрләр җыелган. Иң кызыклы проект авторлары чыгыш ясый. Иранның яшь галимнәре суны чистарту технологияләре белән таныштырса, татарстанлылар кичкенә авылларны азык-төлек һәм көнкүреш кирәк-яраклары белән тәэмин итә ала торган кушымтаны күрсәтә.
Эшлекле очрашулар берсе артыннан берсе бара. Бүген Бахрейн делегациясе Татарстан президенты зур форумда Бахрейн җитәкчелеге катнашуы зур дәрәҗә дип белдерде. 2 ил үзара дус. Алга таба да 2 як хезмәттәшлек турында фикер алышты. Большая честь вашего участия в этом форуме. Это позволит нам сделать еще один шаг к сближению позиции нашей страны России. Малайзияның эшмәкәрлекне үстерү министры Мохтар Резван Юсуф Рөстәм Миннеханов белән «Ассаламу алейкум» дип күрешә. Очрашу барышында да сүзне беренче булып кунаклар ала. Безнең арада дуслык хөкем сөрә. Инженерия, космик өлкәләрдә дә уңышлы эшлибез. Монысы Иран делегациясе ике як арасындагы җылы мөнәсәбәт күпләргә үрнәк аеруча хезмәттәшлек юлларын тагында киңәйтү мөһим диләр бу очрашуда. Руслан Судинов, Яңа Гасыр каналы. Казан саммитта индустриаль парклар форумында уза. Сәнәгать тармагы өчен бу аеруча мөһим вакыйга. Илкүләм чарага 1000 инвестор, 100дән артык махсус икътисади зона һәм өстенлекле үсеш территориясе җитәкчеләре чакырылган. Нинди мәсьәләләр күтәрелде соң киләсе минутларда? Программисты, аналитики. Россиядә инвестор җитештерүче һәм инфраструктураны берләштергән бердән-бер мәйданчык. Әлеге форумны шулай бәялиләр. Экспертлар индустриаль паркларда бизнесны оештыру тәртибе белән таныштыра һәм моның өстенлекле якларын аңлата. Иң беренче тышлы ягы салым буенча ташлама булуы. Наша задача, чтобы как можно больше людей. Безнең бурыч бизнес ачарга теләгән һәркем шушы паркларга килеп үз эшен ачып җибәрү шартларын тудыру, хезмәт урыннарын булдырсын, керем алсын. Сәнәгать мәйданчыкларын инвесторларга кызыклы булуның юлларын күрсәтү. Форумның төп максаты шул. Узган ел индустриаль паркларга кертелгән инвестицияләр күләме 68 миллиард сумны тәшкил итә. С точки зрения логистики, с точки зрения выбора территории, логистика һәм урнашу ягыннан Татарстан бик тә отышлы. Резидентлар аның теләсән иде ноктасында үзенә ошаган паркны таба алачак. Икенче мәсьәлә инвесторларны шушы парклар белән идарә итәргә итерү. Быел Россиядә өстәмә 22 парк төзү өчен 4 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. 543 миллионы Татарстанга. Финанслар Собат, Ләшә, Химград паркларын киңәйтү өчен тотылачак. Люциана Тфулина, Яңа Гасыр каналы. Біз исә парклардан заводларга күчәбез. Казан вертолетлары Тыва Республикасына аша. Ике яклы килешү нигезендә бүген беренче очкычны аларга инде тапшырдылар. Ми-8 МТВ-1 вертолеты үзенең сериясендә уникаль төзүчеләр, ул пассажирлар йөртә, авыр йөкләрне күтәрә, коткару, санитар авиация эшләрендә дә катнаша ала. Казан заводы үзенең вертолетларын тагын кая узатырга җыенуы хакында Нияз Рахман. Передает сувенирный ключ. Казан заводы Тыва Республикасына беренче вертолетны тапшыра. Бу ерак территорияларда транспорт үсешен тәэмин итү программасы нигезендә башкарыла. Әлеге хезмәттәшлек ике як өчен дә отышлы ди чарада катнашучылар. Вот в этот регион. Безнең өчен әлеге төбәккә Казан вертолетларының керүе бик мөһим. Хезмәттәшлек ныгыр дип уйлыйбыз. Алга таба медицина юнәлеше һәм ансатларга чират җитәр дигән өмет тә бар. В дальнейшем мы готовы сотрудничать, поддерживать. Без алга таба үзебезнең авиакомпанияларны очкычлар белән тәэмин итүен дәвам итәчәкбез. Бу хезмәттәшлек озын гомерле булыр дип уйлыйм. Әлеге вертолет үзі хәрби төсләргә буялган, бу сатып алучының теләге була, ләкин чынлыкта ул гадәти транспорт вазифаларын башкарачак. Бик зур рәхмәт. Без инде менә вертолетның эчендә, ул үзе 23 урынга исәпләнелгән. Аның төп максаты әлбәттә авыр йөкләрне ташу, моның өчен монда барлык җайланмалар да урнаштырылган. Бу очкычны төрле эшләрдә кулланырга уйлыйлар, аны хәтта төзүчеләр универсаль машина дип йөртә. Зимой и летом без Ул кыш булсын мәллә җәйме төрле һава шартларында күккә күтәрелә ала. Аны саклау өчен аерым бина да кирәк түгел. Ныклы катлаулы эшкә әзер транспорт. Казан заводы эшсез тормый цехларда бүген ансат башка төрөшкычларны җыялар. Оборона министрлыгына предприятие килешенгән вакыттан иртәрәк 5 Ми-8 МТВ-5-1 хәрби транспорт вертолетын тапшыра. Хезмәткәрләр мондый заказлар булгач, эш белән тәэмин ителеш барды. У нас работа всегда такая была. То есть Иң мөһиме, безнең тик торган юк. Эш һәр вакытта да бар. Хәтта бер айлык планны артыгы белән үтибез. Бик күп вертолетлар җыярга туры килә. Җиңелрәк чакларда булгалый. Тыва Республикасына әле икенче вертолет чиратта гына булса, Башкортстанга дигәне инде өчү майданында аны хәзер күрше республика флагы төсләренә буягач, күккә күтәрәчәкләр. Ул Башкортстан башлыгына мондый килешүгә күршеләрдә Татарстан көннәре узган вакытта ирешәләр. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы.
Вертолетларыбыз шанычлы әміне Нефас автобуслары еш ватыла һәм яна. Арендаға алучылар акчаны кире кайтарыны сорый, җитештерүчеләр йөртә белмәгән шоферларны гаепли. Казанның автобус паркы хәзер никадәр шанычлы. Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Ишек алларын тәртипкә китерергә Рөстәм Миннеханов Татарстан хөкүмәтенә шундый махсус программа булдыру бурычы куйды. Бу хакта Казан Кремленең рәсми вәкиле Лилия Галимова белдерде. Мондый программа кирәклеге хакында бу атнадагы сессия вакытында депутатлар сүз кузгаткан иде инде. Бүген Лилия Галимова әйтүенчә, хәзерге вакытта финанслар мәсьәләсе карала. Алдан билгеле булганча, быел башкалада 32 урам, 19 тротуар һәм 290 ишек алды төзекләндерелергә тиеш. Проект направлен на то, чтобы повысить качество жизни наших. Бу проект безнең гражданнарның яшәү шартларын яхшыртуга юнәлтелгән. Президент Татарстан хөкүмәтенә әлеге программаны булдыру һәм быел ук тормышка ашыру өчен тиешле күрсәтмәләрне бирде. Волга машиналары туган көнгә әзерләнә. Быел авто-ретро-клуб 21 оешканга 13 ел тула. Бүген аларның чираттагы җыелышы да узды. Чарада клуб президенты Фәрит Мөхәммәтшин да катнаша. Ретро машиналар кая сәфәргә чыга һәм нинди чаралар көтелә, шул хакта фикерләштеләр. Быел клуб вәкилләрен 1 май көнне Урицкий паркында ретро өмәдә күрергә мөмкин булачак. Шулай ук бөек җиңү парадына да легендар Волгалар чыга. Июнь айында Россия көне уңайыннан Ярославль шәһәренә сәфәр планлаштырылган. Белергә тиеш нәрсә иптәшләр ясый, нинди вопрослар, все-таки елдан елга вопрослар күтәрелә. Безнең клуб үсә, кешеләр, яңа кешеләр килә. Менә шу собраниедә яңа кешеләрне без клубка алабыз. Башкарылган эшләргә хисап тутарга һәм алдагы айларга планнар белән уртаклашыр өчен җыелдылар. Бүген Татарстан Дәүләт Советында КПРФ фракциясе чираттагы матбугат очрашуы уздырды. Коммунистлар Россия һәм Татарстан хөкүмәтенең узган елгы эшчәнлек буенча тоткан хисапларын бәйләде. Шулай ук партия тарафыннан үткәрелә торган пленум нәтиҗәсе турында да сөйләделәр. Сентябрь аенда Дәүләт Советына булачак сайлауга әзерлек буенча да фикер алыштылар. Мы провели пленум Центрального комитета КПРФ, посвященный. Без КПРФның үзәк комитетында гражданнарның социаль-икътисади яклауга багышланган пленум уздырдык. Геннадий Зюганов ялкынлы чыгыш ясады. Ул безнең барлык матбугат битләрендә басылып чыкты. Хәзер сайлау кампаниясына әзерләнәбез. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Киләчәктә кайбер эшчәнләр кызыл китапка кертелергә мөмкин. Берегите профессию библиотекаря. 96-нчы гимназия Һиндстаннан килгән кунакларны кабул итәргә әзерме? Шуфак Касымов укырып кайтты. Великолепный век сериалы актеры Лариса Удовиченко белән очрашу. Казань расцвела и превратилась в такую красавицу. Халыкара мөселман киносы фестивале кунаклары белән Айгөл Бәдретдинова да аралашты. Татарстанда полилингваль белем бирүнең концепциясе 1 июньгә әзер булачак. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Монда Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шаймиев җитәкчелегендә Яңарыш фондының попечительлек советы утырышы узды. Биредә полилингваль комплексларының булачак объектлары, уку-тәрбия системасы, кадрлар мәсьәләсенә тукталдылар. Фикерләрне Гөлнар Сайфетдинова тыңлады. С 1 января мы, соответственно, переезжаем в новый корпус. Владислав Исаевның кызы 165-нче гимназиядә укый. Алга таба шушы мәктәп базасында ачылачак беренче полилингваль комплекска күчәчәк. Баласының эш телдә җиңел аралашуын хуплыйлар гаиләдә. Мәгълүмат күп була, үзләштерә алмас дигән курку юк. Обучение построено намного легче. Монда укыту системасы гадәти мәктәпләрдән аерылып торачак. Белемне үзләштерүдә җиңелрәк булачак. Хәзердә кызыбыз телләрне өйрәнә. Бернинди авырлыгы юк. Хәрәкәттә бәрәкәт, алга таба барырга менә шул. Максатлар билгеле, аларга ничек ирешәсен уртага салып сөйләшәләр. Беремся вот за создание новых систем образования, значит, комплексов полилингвального образования в республике. Это одним из первых. Она не все решает, но она решает многие вопросы. И решит и все в дальнейшем. Почему? Потому что показывает опыт отдельных школ нашей же республики, вот тот же 165-я школа, и то, что вот мы лозунг выдвинули сейчас, «Адамнар. Путь к знаниям и согласию». Татарстанда 6 полилингваль белем бирү комплексы булдырылачак. Икесе Казанда, тагын Чаллы, Әлмәт, Түбәнкама һәм Алабугада. Аларда үч телдә татар, рус, инглиз телләрендә иркен аралаша алырлык балалар тәрбияләнә һәм белем алачак. 1 июньгә кадәр белем бирү концепциясе әзер булырга тиеш. Элементы этого есть и в дошкольном образовании. Бу рәвешле укытуның аерым бер элементлары бар иде. Бакчада, башлангыч мәктәптә, әмма хәзер безгә баланы яслидән алып, бакча, мәктәптән эш урынына кадәр озатып барырга кирәк. Излекле система булдырырга тиешбез. Укыту алымнары буенча тәҗрибә уртаклаштылар, кадрлар мәсьәләсе каралды, уларда комплексларның төзелешенә әзерлек бара.
1224 Бондаренко. Бондаренко урамында мәктәп төзелешенә мәйдан әзер проектлар расланган. Җәй көне монда төзелеш гөрләячәк. Беренче полилингваль комплекс балаларны инде 2020 елның сентябрендә кабул итәргә тиеш. Бу зур эшнең башында маяк булачак. Болгар һәм Зия проектлары уңышлы булды. Полилингваль белем бирү юнәлешендә дә югары нәтиҗә көтәләр. Утырыш ахырында объектларның торгызу эшенә зур өлеш кертүчеләрне бүләкләделәр. Алар арасында безнең телеканал җитәкчелеге дә бар. Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә исә читтән килгән татарлар полилингваль белемен күрсәтә. Бүген татар теле һәм әдәбияты буенча 7нче халыкара олимпиада җиңүчеләрен игълан иттеләр. Яшьләр татар телен Канада, Эстония, Америкада үзлектән өйрәнеп, Казанда белемнәрен сыный. Кайберләр Татарстан татарлары сокланырлык итеп тә сөйләшә. Алар белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Минем исем Мәдинә, мин Эстониядән килдем. Мәдинә Сабирова Таллинда туган, мәктәптә фәннәрне эстонча укый, инглизчә дә, русча да, татарча да белә. Казанда халыкара олимпиадада катнашып җиңү яулый. Әнием белән әтием икесе дә татар. Менә тугачта мине татар теленә өйрәттеләр. Бу япон егете Тагучи Чихира. Татар тамырлары юк, шулай да 5 ел буе тел өйрәнә. Икенче ел рәттән Казанда татар теле буенча белемен сыный. Узган ел беренче булса, быел гран-при иясе. Мин гомумән телләр белән кызыксынам. Шуңа күрә ничектер татар теле миңа ошады. Һәм өйрәнүемне дәвам иттердем. Гран-при иясе Катина Лилия. Гран-при отучылар быел 3, катнашучыларның географиясе елдан-ел киңәя. Татарстаннан 230 кеше, Россия төбәкләреннән 200-гә якын. Америка, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Кыргызстан, Канада, Австралиядән. Бөтен теләгән кеше килә ала. Бүген көнгә 15 илдән катнашучылар бар. 15 ил чит илләр һәм 25 чит төбәкләрдән. Телне үзләштерә башлауда һәркемнең үз тарихы. Фәрит Мөхәммәтшин сәхнәдән үз очрагын искә алды. 45 яшькә хәтле мин ләммә бер сүздә татарча сөйләшә белмидем. Иң күп әйтсәләр исәмсез дигәндә исәмсез дип инде җавап бирәләр. Ләкин аңга килде. Җаваплылык туды. Туктале мин нишләп башкалардан ким микән диде. Мин дә татар телен өйрәнергә тотындым. Бу егет кызлар Казанда 4 көн булып үз туган җирләренә таралыша. Кайда гына яшәсәләр дә туган телне камилләштерүне дәвам иттерәчәкбез диләр. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә туган тел көне 26 апрельдә Габдулла Тукай туган. Халык 133 ел элек дөньяга килеп, кыска гына гомер эчендә бай мирас калдырган бийек шагыйрен хөрмәтли. Казанда шушы уңайдан бай һәм үзенчәлекле программада көтелә. Кайда һәм нинди чаралар үтәчәге хакында киләсе минутларда. 26 апрель көне бәйрәм чаралары иртәдән үк башлана. Сәгать 9-да Тукай бакчасындагы һәйкәлгә чәчәк салу тантанасы узачак. Көндез 12-дә әдәбият сөючеләр театр урамына җыела. Биредә гадәттәгечә шигърият бәйрәме. Әмма көннең төп чараларын үткәрү мәйданы быел үзгә. Тантана Казан экспозиягендә узачак. Ул Илһам Шакиров исемен йөртәчәк концерт залын ачу вакыйгасы белән туры килә. Әлеге залда Тукай премияләренең лауреатлары да игълан ителәчәк. Яшьләр дә бәйрәмгә яңа сулыш бирергә тели. Алар Сәлам Габдулла дигән флешмоб үткәрергә җыена. Опера һәм балет театр тирәсендәге һәйкәл яныннан Тукай скверындагы шагыйрь сынына кадәр кулга-кул тотынышы басарга тиеш булалар. Акциянең концерт программасы гадәттәгечә Бауман урамында биредә яшь музыкантлар чыгышы һәм төрле конкурслар үткәрү каралган. WorldSkills вәкилләре Мәскәүдә, бүген анда бу җәйдә Казанда узачак эшче һөнәрләр чемпионатына килүче ил делегатлары җыелды. Татарның кунакчыллыгын күрсәтү максатыннан чарада катнашучыларны милли киемнәрдән каршылыйлар, яңа пешкән камыр ризыклары, баллы тәнтумнар белән сыйлыйлар. Кунакларга сәламләү белән Татьяна Голикова мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, Россия шул исәптән Татарстанда WorldSkills'та катнашучыларны каршыларга тулысынча әзер. Эшче һөнәрләр чемпионатында 1600 яшь белгеч көч сынашачак. Республика исеменнән кунакларына премьер-министр Алексей Песошин сәламләде. Хочу выразить уверенность в том, что данный чемпионат внесет новые импульсы в развитие профессионального образования, даст толчок к достижению новых результатов. Я уверен, что все мероприятия чемпионата пройдут на самом высоком уровне. Хочу пожелать всем успехов. Welcome to Казан.
2030 елга кадәр юкка чыгу куркынычы янаган һөнәрләрне кызыл китапка кертергә башкаланың 96-нчы гимназия укучылары бер мәктәп, бер ил проектында бүген шундый тәкъдим ясады. Хәзер һәр уку йорты үзенә беркетелгән ил мәдәнияте белән танышып, WorldSkills кунакларын каршы алырга әзерләнә. Проектта Татарстанның 57 мәктәбе катнашачак, Казанның 96-нчы гимназиясенә исә Һиндстан беркетелгән. Прозрачный экран, через который видно все-таки то, что... Укучылар тагын бер 10 елдан кайбер эшче һөнәрләр юкка чыгарга мөмкин ди. Бу китапханәче, почта ташучы кебек хезмәтләр. Шуңа кызыл китапка кертергә тәкъдим итәләр. Когда читаешь книги в библиотеке, от них пахнет особым и милым запахом. Берегите профессию библиотекаря. We are open to new connections with the outer world. Һиндстаннан килгән делегатлар белән аралашыр өчен инглиз телен өйрәнәләр, хәтта проектларын чит телдә яклыйлар. Бүген алар кунакларга Казан буенча сәяхәт маршруты төзеде. Бауны урамда, Казан Кремльдә, Чашыда. Хезмәт дәресендә кызлар кунакларга сувенирлар әзерли. Бу матрешка киемнәрен татар үрнәкләре белән бизиләр. Без аларны ясап бетермибез. Алар үзләре мастер-класста аларны ясап бетерәләр. Үзләренең илләренә китәләр. Концерт, мәктәп буенча экскурсия һәм мастер-класслар бер мәктәп бер ил проектына укучылар инде ел башыннан әзерләнә. Мероприятий мы будем встречать. Без кунакларны 22 августтан каршы алабыз. Һиндстаннан 60 кешедән торган делегация киләчәк оештыручылары бездә декабрь аенда булды. Чаралар турында җентекләп сөйләштек. Алар да үз илләре белән таныштыру программасын күрсәтәчәк. Һиндстаннан килгән кунакларны татар халкының милли бәйрәме Сабан туйда да катнаштырачаклар. Ул мәктәп тирәсендә үткәреләчәк. Ат чабышын күрсәтә алмасак та, башка уеннар һичшиксез булачак дип ышандыра 96-нчы гимназия укучылары. Шулпан Касымова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Хәзерге мәгълүматыбыз мәктәп укучыларына да, аларның әти-әниләренә дә файдалы булыр. Габдулла Тукайның туган көне уңайыннан Шаян ТВ каналы махсус программа әзерләгән. Көн дәвамында нәниләр бөек шагыйрьнең шигырьләрен сөйләячәк. Шулай ук Шаян тарих дип аталган сәхифә игътибарга лаек. Хәбәрчеләр Тукайның туган авылы Кушлавычка барып, анда экскурсиядә катнашкан. Яздырып алып кайтылган иң кызыклы мизгелләр һәм мәгълүматларны иртәгә Шаян ТВда күрергә мөмкин. Шулай ук безнең Шаян балалар тапшыруына, менә татар теле олимпиадасына килгән кунаклар килеп сөйләп киттеләр. Аеруча безгә менә Финляндия һәм Британия кунаклары бик кызык булып тоелды. Шулай ук гомумән шәһәр күләмендә үткәрелгән бөтен чаралардагы оештыручылар безгә кунакларга килеп үзләренең чаралары турында сөйләде. Яш хезмәттәшләребез каләм чарлый, без булачак журналистларны эзлибез. Әйдә ТНВ конкурсының 2нче турына иҗади эшләр кабул итү бара. Беренче этаптан узган катнашучылар хәзер үзләрен видеокамера каршында сынарга тиеш. Үзең белән таныштыру кирәк. Кадрда дип аталучы ролик 2 минуттан да артмасын. Видео материалларына жюри бәяләячәк. Өстенлек үзенчәлекле роликларга бирелә. Аларны безгә MP4 форматында җибәрү ул төп шартларның берсе. Эшләрне 30 апрельдән да соңга калмыйча экранда күрсәтелгән PR TNV электрон адреска көтіп қалабыз. Великолепный век фильмы актера Лариса Удовиченко белән очрашу һәм Станислав Говорухинны искә алу. Бүген мөселман киносы фестивале йолдызлы әңгәмәләргә үтә дә бай булды. Ни өчен Удовиченко үзенең геройларын җиңел акыллы кызлар дип саный. Станислав Говорухинны Казан белән ниләр бәйли? Татарстан башкаласында Великолепный век кебек сериал төшереп буламы? Фестиваль тормышында Айгөл Бәдретдинова кайнады. Әле кичәгенә Россия һәм чит илнең кино йолдызлары Казанда кызыл келәмнән узды. Инде бүген үзләренең тамашачылары белән очрашак. Шундыйларның берсе Россиянең халык артисты Лариса Удовиченко. Аның белән без дә күрештек. 63 яшь димәссең, кызлар кебек Удовиченко Казанда инде 15 ел булмаган. Казань расцвела и превратилась в такую красавицу. Казан шул кадәр матурайган. Кремль, мәчет, гыйбадәтханәне карадык. Шәһәрне өстән күзәттек. Бар җирдә дә чисталык. Приходите завтра пораньше завтракать до 8 утра. Лариса уйнаган беренче рольләрнең берсе 1976 ел «Красное и черное» фильмы. Две дамы сидели и говорят: слушайте, вот Девиченко очень хорошо выглядит. Она же уже давно снимается. Она говорит: да старая она уже, лет 70. Я говорю, это был для меня самый большой комплимент, потому что я... Гомерем буе җиңел акыллы кызларны уйнадым, әмма халык мине яратты, ди актриса. Мөселман киносы фестиваленә Станислав Говорухин иҗатын искә алу өчен килә. Ул уртак иҗат җимешләре
«Сукины дети» популяр фильмында күрсәттеләр бүген. Анда алар бергә уйнаган. Вы не дети. Вы сукины дети. В милицию или в горком? У вас какие-то неадекватные реакции. Билгеләп үтәргә кирәк, Станислав Говорухинның язмышы Казан белән тыгыз бәйле. Нәкъ менә монда 1958 елда ул Казан дәүләт университетының геология факультетын бетерә. 60 еллар башында Казан телевидение студиясендә режиссер ассистенты һәм редактор булып эшли. Очень дерзкая, такая грубиянка. Бу великолепный век сериалында Сөмбел аганы уйнаган актер Сәлим Байрактар аны кызлар чәчәкләр белән каршы алды. Наверное, вся Россия знает Сәлима Байрактара или нашего. Сәлим Байрактарны бөтен Россия беләдер, чәчәкләр дә аңа. Монда җыелган халык великолепный век сериалына мөкиббән кешеләр. Сөйкемле сөякле шул Казанда да кызлар матур аларны җыеп сериал төшерерлек ди. Bir şey çekebilelim. Казан бик матур шәһәр, ул тарихи урыннарга бай. Актерларны җыярга да, сериал төшерергә дә була монда. Тагын бер-ике көнгә каласы иде, кызганыч бүген китәм инде. Һәркем бу тормышта ниндидер роль уйный. Иң мөһиме үзеңә ышанырга ди актер. Җыелучылар белән психологик тренинг оештырды. Кем аңлады, кем юк, анысы мөһим дә түгел. Кызлар үзен алмый гашыйк булып утырды. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Чыгарылышыбызның гадәттәгечә кызыклы спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Рәхмәт Фәнис, Урбин командасы Уфа командасы белән уртак нәтиҗәгә уйнады. Менә Рөстәм Фәтхетдинов автобусларда беренче урынны яулап кайтты. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыскан рекламадан соң бездән аерылмагыз. Рубин футболчылары Казан-Арена стадионында Уфа командасы белән уйнады. Әлеге көндәшләрнең көчләре чагыштырмача тигез. Беренчеләрдән булып исәпне Башкортстаннан килгән кунаклар ачып җибәрде. Корбан Бердиев уенчылары җавап голы оештыра. Рубин белән Уфа клублары арасындагы очрашу бергә бер исәбенә төгәлләнде. Менә автомобиль спортында Рөстәм Фәтхетдиновка тиңнәр юк, ул Грозныйда уңышка иреште. Бу уңайдан чемпион һәм аның әтисе Салават Фәтхетдинов белән без әңгәмә кырдык. Салават Фәтхетдиновның әлеге җыры хәзерәнең улына да бик тә туры килеп тора. Менә ул Грозныйдагы узышның финиш күренешләре. Дулкынландыргыч та шатлыклы да. Төп көндәшләр Мәскәү, Санкт-Петербург, Грозный вәкилләре. Көндәшләр бик булышты, чөнки алар үзе бәришеп киттеләр дә. Мин узып киттем андан. Файдалы булды минем өчен бик. Анасын киттем дә бер кумады инде анасын. Иң тугры җанатар, борчылучы, шатланучы, кирәк чакта киңәш бирүче Рөстәмнең әтисе, халык җырчысы, үзе дә автоспорт остасы Салават Фәтхетдинов. Улы катнашындагы бер ярышында читтә калдырмый. Узышка гына түгел, укуга да зур игътибар бирелә. Бортасы яшып куйды. Иң беренче уку. Укуны шарына икән без спортны ташлыйбыз. Мин 20 ел буена җыеп бетермәгән җиңүләрне 2-3 ел эчендә җиңеп бетерде. Рөстәм Фәтхетдинов бер юлы 2 җиңүгә иреште. Бу аеруча сирәк очрый торган күренеш. Барлык таләпләр буенча һәр сынауда ул Татарстан данын югары дәрәҗәдә яклады. Күп гонщиклар Роснефть, Луковел өчен чабалар инде. Әле пока Рөстәм Салаватович Саузаки өчен чаба. Шулай килеп чыга. Алдагы этаплар Түбән Новгород, Смоленск өлкәсендә узачак. Аннан соң иң оста узышчылар Казанга җыела. Автомобиль спортын яратучылар узыш трассасында мавыктыргыч тамаша, зур тизлектәге ярыш көтә. Рөстәм Фәтхетдинов зур җаваплылык белән яңа үрләр яуларга әзерләнә. Уникс баскетболчылары ВТБның бердәм лигасында 2нче урынны гарантияләде. 28 апрель көнне чираттагы уенны Казан клубы Польшада үткәрәчәк. Мәскәү командасы лидерлыкка иреште. 3нче урында Химки баскетболчылары. Плей-офф ярышлары 4нче май көнне башланып китә. Уникска Таллин командасы туры киләчәк. Эстония спортчылары беренче мәртәбә плей-оффка чыкты. Әлегә менә шундый яңалыклар игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыять Daniel Master компаниясе. Тиз арада арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Daniel Master сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чагышта явым-төшемнәр юк диярлек. Температура 13 градус. Республикабызда аязучан болытлы һава, кайбер районнарда яңгыр явачак. Температура әле ни үзгәрми. Төньяк якын чагышта шулай ук 13 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе Мензелә-Менделеевскида уңай һава торышы саклана. Явым-төшемнәр көтелми. Ял көннәрендә һава шартлары бераз үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава. Температура 14 градуска кадәр. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз һәм кояшлы булачак. Җилкен яктан талгын. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава көтелә. Шулай ук 14 градуска кадәр җыла. Кояш астында гади таш та җемел диде халык әйтемнәрендә. Шуңа күрә күңелдә һәр чак кояш булсын иде. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Артрит, артроз, остеохондроз – буыннар авырулары бик күп кыенлыклар китерергә мөмкин. Моннан чыгу юлы бар. Доктор Ост клиникасының заманча технологияләре һәм белгечләре бу проблемаларны авыртусыз һәм операциясез хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остка язылыгыз. Башкалабыз Казанда аяз һәм кояшлы һава торышы көтелә. Температура 16 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 36%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсә Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.